тау астында. Бигрәк тә тау бу. Кирәк бит. Менә ичмасам. Лёва, сиңа да бу таудан шуарга кирәк. Шаңгымны сындырасым килми. Кирәкме дә? Тайрай, әйдәлеп барсыз шаңгылар иленә ошыйк. Ашабыз спорт иленә бергә, телибез спортчы булырга. Карагыз. Нәрсә, кайда? Менә бит. Монда беркем дә юк. Сәлам, дусларым. Менә хәзер күрәм. Сәламмыгыз баран. Сәлам шаңга. Мин беләсегез килсә шаңгы түгел, сноуборд. Безне шуарга өйрәтегез әле зинһар өчен. Әйе. Алдагысына куй. Аркасына куй. Ой. Сикерәбез. Хәзер алга карыйбыз да шуабыз. Менә булаймы? Аякны бөгәргә дә онытмыйбыз. Аңладык. Без кайчан иң биек тауга менәбез? Хәзер шулар бас. Hey, нәрсә булды? Кая киттек? Бу иң биек тау иде бит. Тылсымлы илдә барлык тауларда шундый. Алар белән идәрә итеп була. Таудан шуарга өйрәнгәч, бераз соңрак сезнең тавыгыз да өскә калкыр. Минем тау биегрәк. Менә хәзер үзегез дә шуаласыз. Тауларыгыз кертсез булсын, дуслар. Хәзер минем тау биегрәк. Бу тау тәбәнәк. Бәлки биегрәк тауга менәргә кирәктер. Без тылсымлы илдә түгел бит, Тоша. Үзебезгә туры килгән тауны үзебез сайлыйбыз. Килешәм. Әлегә бу таудан шуып торыйк. Аннары без барын булдырырбыз, барын эшләрбез. Мультсериал shayantv каналында тәрҗемә ителде.